Язның бір көне елны туйдыра. Актаныш районының Актаныш агрофирмасында язгы кыр эшләренә әзерлек уңайыннан семинар киңәшмә узды. Семинарда катнашкан җитәкче белгечләр агрофирманың терлекчелек өлкәсендәге яңалыклары белән дә танышты. Терлекчелектәге уңышлар турыдан-туры үсемлекчелеккә бәйле. Актаныш агрофирмасындагы семинарда бу аеруча ачык чагылды. Биредә тәүлегенә 30 тонна сөт савыла. Bütün условиясында создавать etgan. Огыс алганда механизатор өчен җыйлы, үзе булганда үзе динин дозада бирә. Bütün нәрсә компьютерларга өйрәнелә. Кайсы басуга кергән вакытта ничә литр судан кертәйем ди, уларны башкана куя, ничә граммнан бирәйем ди, уларны компьютердан келей. Инде агыс ипкән вакытта басуны бер әйләнеше качтың, гектарын күрсәтә, механизаторга үзе полосасын үзе сызып куя. Җитәкче Рамил Вәлиев сөт җитештерүнең артуын савым сыерларына ел әйләнәсе кукурузадан әзерләнгән катнашма бирүдә дип саный. Будай һәм арпадан эшләнгән фуражны малларга бирүдән туктатканнар. Кукурузаның шәшелек мәйданнарын арттырганнар. Быел ул 1400 гектарда игеләчәк. Җаз иртә килү сәбәпле барлык ырыкларны әзерләп куйганнар. Biz mananit aldık, şekerini karadık. Başak Hocalig'ında küzgü buğday, tan Hocalig'ından barış, düktatlar biz alıp kaytıp nege özümüzge gösterip, ana indi жаңадан iki altına ötkenden soň analiz jasap, bizning endi ko'ringancha bu nelerden monitoring olib bargan bu iki vasudan bizning 3%dan 4%ga kadar fatiri bu öňsü Agrofirma tagын bir яңалыгы белән шаккатырды. Хәзер фирмадагы сыерлар саву залына кергәндә аяк киемнәрен уксуслы ремәдә юачаклар. Дезинфекция төрле авырулардан дәва. Бирәк тә тояк ширеннән котылырга ярдәм итә. Бу яңалык семинарда катнашучыларда зур кызыксыну уятты. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.